Kızganычка каршы менә безнең шушы җәмгыятьтә җәмәгать кеше машинага ия булса, бигрәк тә кыйбат атаклы машинага ул инде бурыны өскә, күккә тиеп йөри мәсәлән. Инде тагы нәрсә булсын аның? Зур фатиры булсын. Үзе бай булсын. Бурыны күккә тиеп йөри. Кызганычка каршы югары белемле, инде белемгә бай кеше, профессорлар, алар инде безнең җәмгыятьтә бик аларга бик югары бәя бирмиләр. Менә редакциядә эшләгән чакта мин зәп бистәсендә тәрәзәдән карап торсам, китеп бара бер адәм. Сез аны очратсагыз, бер кайчан да уйламассыз. Ул профессор, математика фәннәре докторы, урамда гади киенеп китеп бара. Ул менә беләсезме, минемчә сынау булды безнең халыкка. Байлык белән җәмгыятьнең төрле мизгелләрендә халыкны безнең нәрсә дип әйтергә, кемгә ошаса Аллаһ Тәгалә, кемгә ошаса тормыш сынатып карый. Сынау, ягъни проверка. Инде сез аны әйтәсез килә, менә мин базарда очраттым. Ул хатта кеше йөргән җирдә килеп миңа бакырып, үзенә кемгә кыланып. Инде мин дә удостоверение чыгарып, минем дә хакым бар, мәсәлән, чакыртырга да, минем яклыда булачаклар. Ул бәлки бер я бай, я ул погоннары бардыр. Алар соңыннан белсәләр, журналист икән, шундый, алар икенче төрле үзгәрә башлыйлар. Алар менә син гади киенеп китеп барасың. Алар сине кызганычка каршы күбесе санга сукмый. Вакытында гына элек буладыр ул. Менә мин редакция эшләгән чакта, иң беренче елларда бер татар ушы ГЭС бистәсенә килде дә, миңа теге партия бүлеге, шунда мин эшләгәнем, беләсез инде партия КПСС. Шул ул алдагы передовой бер рабочий булып, аны мин интервью аласым килгән, ул әллә ашыкты, әллә нәрсә, мине өенә чакырды. Өенә чакырды да кунак итте. Шунасын әйтә, беләсезме, нигә мин сезгә хөрмәтемне сиздерәсем килә, ник хөрмәт итәм? Мен әйтәм, ник? Сез ди шундый партия бүлегендә эшләп ди, гади генә киенеп йөрисез ди. Җәмәгать ул чакта әйтәләр, не место красит человека, человек место дип, аны килешәме, юкмы? Ничә ел узгач, бер 20 елмы, ул мине бер бәйрәмдә йөземнән танып, мин кызганычка каршы таный алмыйм кешеләрне. Ул мине яныма килде дә, сөйләшә башлады. Шуны искә төшерде. Күп кешеләр, кайсылар таныйлар, исәнләшәләр, сөйләшәләр. Менә шул вакытта никтер менә адәм баласы, хәзер сорагыз, диләр алар, раслылар, ул заман без бәхетле яшәдек диләр. Ул вакытта гади генә шул теге фатиры булды, гади генә булса машина, я бур чит илдән килгән югославский стенка диме, нәрсәме ала, шунарга шатланып яшиләр, адәм баласы бер-берсенә барса, тегеләр шатланып, аны нәрсәсе бар, суыткычында, ягъни холодильник, шуны ачып сыйлаганнар иде. Бәйрәмдә дә бер-берсенә йөришеп, хәзер бөтен нәрсә үзгәрде. Ул менә бөтен Советлар Союзының күләмендә, мәсәлән, мин Гагаузида булганым. Алар бик кунакчыл халык, әмма шуңа карамастан миңа авылда шулай әйтәләр. Без элек бер-беребезгә йөришәдек, хәзер ди анысы бетте инде ул ди. Шәһәрдә бигрәк алар бер-берсенә йөришкәннәр. Хатта силиләре яңа елда ди 6 шыршы куйганнар чыгарып ди шунда ди, подъезд алдына ди.
tün boyuna di şunda bayram itadirikti. Bir-birsine ol vaqtda sen hayırşı, min boy dip burun ko'tarib takabirlanib allakim bo'lib сөйләшмәделәр. Хәзер менә кеше бәхетлеме? Сорагыз. Юк, чөнки хәзер ярышалар. Һәр кайсы тырыша, бер кемнәндер байрак булыйм, кая мин акчам күбрәк булсын дип. Шул ул инде золотой телец дип атыйлар. Вакытында алар менә бер яктан коммунистик идеология ул җитмәгән җирләр күп булды. Инде аны бер вакыт айырым сөйләрбез аны. Ә менә яхшы яклары шул. Адам баласы, мәсәлән, мин укып чыкканга мин шатланам, без 10 бала үстек. Советлар чорында тик 5 югары белем алдык. Гади кием булды. Без университетка, журналистик факультетына барганда, ул әле дипломат алган вакытны ансы эшләми калды да, шунысы мен аны мондый пакет белән без гади генә киенәдерик. Нинди кием шуны киеп йөридерик. Хатта булдан да берничә адам, ата-аналары бай, алар мәсәлән кыйбат Америкадан килгән джинсылар, нәрсәләр, костюм, шу джинсовы киеп киләләр, әллә кем булып ансы. Без аларга битараф буладыр, көннәшмидерик алардан. Берсе 700 сум торган вакытта күн, ягъни кожаный плащ. Мин аны теге гардеробта кизү, ягъни дежурный булган чакта стройотрядтан. Шунда ихтибарсыз калдырган бер кеше алганда алдап кирип ашыкмайлар бит теге уку башлану алдыннан берничә минут калганда һәр кайсын кертәсең үзләре элсен дип. Элгәндә теге кызның ниенә номерогын, үзен номерогына теге кызның плащын күн плащын электергән. Үзенекен шунда элеп куйган. Инде килгәндә соңыдан бер вакыттан соң миннән шул номерокны биреп, ул шулай алып киткән плащны. Мин аны ихтибар итәм инде кемдә нәрсә. Ул кыз бездә укыган, әйтсә менә ихтибар ит, менә бу минеке дип. Мин аны күзәтеп торыйм. Ну, бик сирәк очрыйдыр шундый бай кешеләр, байга омтылган, байлыкка. Хәзер әйтәләр, инде халык үзгәргән, иң беренче байлык. Нинди теләчәкләрегез бар, шул кабул итәчәк. Дөньяны яратучы, беләсез инде кем. Байлык телим адәм баласы, мәсәлән, ул анага байлык бирә. Соңыдан бер вакытта ул ширләп, авыр ширләдәме кичереп шул ятса, зарлана башласа, шунда акыл килер. Син бит байлык сорадың дип. Иң беренче сәламәтлек акыл кирәк. Акылдан айырма, сәламәтлектән айырма, акылдан айырма дип. Чөнки әйтем бар менә. Урчайтим әле. Когда Аллах хочет наказать человека, он лишает его разума. Сәламәтлек баш исән булсын диләр бездә мәсәлән. Сәламәтлек акыл иң беренче урында булырга тиеш. Чөнки безне менә бер хәзрәт белән йөридерик. Ул сөйли ярата шулай. Байлык бер айлык, белем мәңгелек ди. Әле теге видеода әйткән мин тамамлап. Умелец и в рабстве не пропадет дип. Уста куллыкта да югалмас ди. Җәмәгать менә сез соңыдан бер мизгел аңлыйсыз аны. Хәзер сез акча, ул акча менә су шикелле килде китте. Менә мин ничә кешене беләм инде. Депутат, мәсәлән, мин газетта эшләгәндә ярдәм иткән аларга. Алар байып киттеләр, депутат булдылар. Мин аларның декларацияларын караган аптырадым. Миннән 100 тапкыр күбрәк алалар. Алар шул чакта үзләрен бәхетле дип санамый, сизми, чөнки алардан да байрак кешеләр белән бергә эшләп йөриләр. Теге миллионерлар бар анда ләнди, миллиардерлар. Шуларга карап, үзләренең байлыгын чагыштырып, үзләрен хәерче итеп нишләтәләр инде. Саныйлар, шүтлилармы? Күңелең бай булсын дип бездә халыкка, күңелең бай булсын диләр. Җәмәгать сезгә теләк шундый менә, исән саулык, күңел байлыгы булсын сездә иң беренче урында.